Барыгызга да сәлам, эфирда тыйма тапшыруы сезнең белән мин, Рузел, һәм без башлыйбыз. Беренче карашка бер дә бәйле булмаган вакыйгалар һәм фактлар арасында без логик элемтә урнаштырып, музыкаль сорауларга җавап эзләячәкбез. Гади генә чыгарылыш түгел, бәйрәм чыгарылышы, чөнки Шаян ТВга 3 яшь туган көнең белән яраткан телеканалыбыз. Һәм инде әлбәттә без бәйрәмебезне иң якын кешеләр белән, үзебезнекеләр белән үткәрергә булдык. Әйдәгез беренче команда белән танышыйк. Ул да булса Артем Пискунов һәм Азалия Шарипова. Сәлам. Сәлам. Менә сезнең көндәшләрегез курыксын өчен укып китим әле. Википедиядан берничә сүз. Артем Пискунов Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты. Тантана 2014, Дамир Сиражиев 2011, Муса Җәлил 2017 премиялары лауреаты. Дисә, без аны әле Шаян ТВ каналында Акыл Батыл тапшыруының алып баручысы, шулай ук Шаян ТВ каналының дубляж студиясы актеры буларак та беләбез. Аның ярдәме белән күп кенә мультфильм геройлары татарча сөйләшә башлый һәм инде бер кеше мине сораган иде, менә бер тапшыруда, бер мультфильмда дөресрәге ничә геройны тавышландырасың? Мәсәлән, нинди ташбакаларында ничә герой? Анда ялгышмасам 4-5 Тавыш белән. Тавыш белән. Әлбәттә миңа күбрәк начаррак персонажларны бирәләр. Ни өчен микән? Теге шырылдый торган, пырылдый торган тавышлар чыга миннән. Менә мондыйрак тавышлар күбрәк чыга. Артем белән янәшәдә шундый искиткеч гүзәл безнең каналыбызның йылдызы, йылдызчыгы, алып баручысы Азалия Шарипова. Рәхмәт сиңа безнең тапшыруыбызны нурландырып торганың өчен. Димәк, дуслар, икенче команда белән дә таныштырып үтәм сезне. Икенче командада Резида Саляхова. Беренчесе ул да булса Артем Пискуновның тормыш иптәше. Иң мөһиме шул. Монда калганнар, монда тиз генә әйтеп чыгам. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, кино актрисасы, республикабызның иң әһәмиятле мәҗлесләренең алып баручы, телевизион алып баручы, Шаян ТВ каналының дубляж студиясы актрисасы, шулай Шаян ТВ каналында баручы кичкә әкиятләр тапшыруының алып баручысы кемгә нәрсә? Мин сезнең киләчәгегезне белгәч, дөресен генә әйткәндә, менә Барбоскиндагы Лиза кебек сөйләшеп карагыз әле. Мин Лиза Барбоскинаны да, Дускай Барбоскинаны да үлеп яратам. Рәхмәт сезгә, Резида. Инде тагын бер җегет белән танышып китәбез. Ул да булса бу җегет миңа аеруча якын, сездә әлбәттә якын, ләкин менә бу җегет аеруча якын. Ни өчен дигәндә, менә күп кенә балаларны кәбестә арасыннан табалар, кишер түтәленнән табалар. Менә Аяз банкадан чыккан. Бу нинди яңалык? Әле ул гына да түгел. Менә банкадан чыккач, ул Шаян балалар тапшыруын алып бара башлаган һәм Шаян яңалыкларын да алып бара башлаган. Димәк, командалар белән таныштык. Бу җиңел булмады. Әлбәттә, һәрберсе шәхес һәм аларның дәрәҗәле исемнәре бик күп, аеруча Аязның. Димәк, без беренче турга күчәбез. Беренче турның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Хәзер безнең командаларга экранда барлыкка килгән рәсемнәргә карап, нинди җыр турында сүз бара икәнен аңларга кирәк булачак. Игътибар экранга һәм беренче сорауны карыйбыз. Тизлек. Тизлек, ат тизлеге, ат кеше. Бик күп атлар. Бик күп атлар. Атлар Жиз шаба. кыңгырау моңнары микән әле? Ничек? Жиз кыңгырау моңнары. Ничек әле ул? Филүс җырлау, Филүс, хәзер җырлый, әйе. Элек кем Газинур абый җырлаган бугай Фарукшин. Бик күп җырларны була җырлап буладыр син әйткәндә. Юк. На яшьлеккә алып кайта. Шулай инде, әйме? Спидометр чагында. Җавап кабул ителде. Әйдәгез алкышлар, бу дөрес җавап түгел. Сездән дә бер нинди фикер? Басып куйык. Бу альтернативрак җыр, әзрәк альтернативрак җыр. Менә шундыйрак бас белән башкар. Машинаның астында 27 ат бар. Күбрәк, 27 генә түгел. 150 ат кеше шул тизлек белән Ничәне күрсәтә? Тизлек ничә? 160 ат кеше. Менә 160. Минем Азалия, үстә бер ике сүз дисәң. Аяз әйде.
160 çakırım bilen Şabamın iyiga taban. Kapot. Жарты жылда тукталдым. Kapottamına min açtı. Alternativ jir degan edim endi sizga. Rap mısın Bu bu? biz rock, mana totar rock. Oqtanish yoqlaridan chiqib, Olqanat boshqaruvida Olqanat bo'lsa Olqanot kerak. boshqaruvida albatta endi bunda boshqa variant yo'q. Olqanot boshqaruvida bormi bir endi variant? Olqanotning eng mashhur jirlarining birisi 1 2 3 Jigilgan kapot astında Aydegiz mana ikkinchisini bildirib deb o'ylaymiz. Ikkinchisi aytib qo'yamiz. Sen kishi tisle podkaskalar berib. Kelesi jir totarcha. Demak, aydegiz qaraymiz. Jilekli. Jilegin, qura jilegim, sog'inib kutdim seni shiberim. Bildiler. Jilegin, qura jilegim, sog'inib kutdim seni shiberim. Seni shiberim. 1-0 eliga hisob. Demak, eliga bizning tag'in bir jir bor. Alma. Bir almanı bişke böleyip misin bu? Bir iki Hani tigimiz kim tom nişap yatağında. Nishik bir almanni bishga o'ylaydi. Bir almanı bişke böleyip deyip atıyoruz mu? Bir almanı bişke böleyip. Birimiz için birimiz öleyik. Bir almanni bishga bo'layik, bir biz uchun bir biz o'layik. Deb jirlagan bizning otaylar, deb jirlagan bizning babaylar. Shulmi? Sana bir bo'lur o'zim. Shulmi? Eller razil bo'lib sizlarni yozganimga. Aydegiz. Mana mesela dostlar bu bir Mana bunda do'stlar, do'stlar. Mana bu so'zlar 1 4 5 6 totar jirlarında eshitiladi. Anda lekin mana bunsa dostlar için şaşık tutup öleyik. aydegiz biz durust variantni Dostlar için Tom'ni ko'mib aydegiz biz durust variantni tanlaymiz, lekin menimcha haligi balni sizga berga kerak bo'lacak hech shaksiz. Tanlaymiz. Almanlaşlar şimdi misin? Demak esa birga bir biz ikkinchi turga ko'chamiz. Kelesi tur ortdan olg'a deb ataladi. Shayan TV'ni yaratamiz, uning topshiruvlarini qaraymiz. Ham endi mana topshiruvlar oldinda bo'la turgan kuylarni biz ozgina o'zgartdik. Durustroq ortdan olg'a o'ynatashaqmiz. Bizning komandalarimizga ul topshiruvlarning ismlarini aytirga tegish bo'lalar. Demak, boshlaymiz. Birinchi zastavkani, birinchi kuyni tinglaymiz. Stop. Kuşteneş. Kuştenesh topshiruvi javob qabul etildi. Ham aydegiz direct javobni tinglaymiz. Durustmi? Azali Vitul aytami shu Shayan TV'da o'sgan. Ayaz. Ayda. Xatirlaysizmi onda Shurali yugurib yurgan? Ayy hatırlayın. Ay, xatirlaymiz. Demak, do'stlar, 1-0 eliga hisob Jildik. Ayaz, Artık jilmaz. Sulaymiz. İkinci kompozitsiya. Onlarning birinchi Tamşı Show. Azali, aferin. Aydegiz shulayda birinchi, ikkinchi kompozitsiyani direct javobni tinglaymiz. Kartlar. Sıralar. Просто бәрімізгіне. Азали молодец. Yo. Yo. 2-0 eliga hisob, ham biz 3-chi topshiruvni bildirga tirishashak. Biz aydegiz tinglaylik.
Что-то яшьләр түгелме? Яшьләрнең диде. Ялаганмын да. Мен белмим, мен сен беләсең. Юк, яшьләр белән нәрсәдер бәйле булырга тиеш. Яшьләр тукталыш түгелме? Яшьләр толышы, яшьләр белән әлбәттә шаянта булгач бөтен нәрсә, яшьләр белән, балалар белән бәйле. Яшьләр тукталышы. Яшьләр толышы җавап кабул итте. Сезнең башка мәллә? Әйе. Яшьләр толышы түгел дип уйлыйсыз. Нәрсә? Калеп. Калеп тапшыру дип уйлыйсыз. Ул да яшьләргә багышланган, әлбәттә. Әйдәгез дөрес җавапны хәзер беләчәкбез. Яшьләр тукталышы. Менә мин шуны Мин шушы дип уйлаган идем. Бу яшьләр тукталышы. Әйе. Ха? Әле алар һаман аңламыйлар, әмма кайсы тапшыру. Димәк. Дуслар, әйдәгез тагын бер композицияны тыңлап алыйк, тагын бер тапшыруны беләрбез хәзер. Оба! Акыл батыл. Күзлекле кеше әйтергә тиеш иде моны. Акыл батылның алып барышысы түгел, ә күзлекле кеше әйтергә тиеш иде моны. Батуна? Без әлбәттә беләбез. Аш булсын дип кенә без җавап бирдек. Аш булсын дип кенә. Азали мине жәлләде, шуңа күрә без бастык. Монда аяз өлгер булып чыкты әле бу очракта. Молодец. Димәк, тагын бер мөмкинлек сезнең өчен аеруча. Исәп эшкә бер әлеге турда һәм инде әйдәгез тыңлыйбыз. Кичке киятләр. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз дөрес җавапны. Әфәрин, дөрес җавап, кичкә киятләр, Азалия. Искиткеч кызыклы тур булды бу дуслар. Исәп 4-1 һәм инде Артем белән Азалия алар юкка гына А хәрефеннән башланмый аларның исемнәре. Һәм инде әйдәгез аларга алкышлар, алга әлеге турда беренче урын аларда. Хөрмәтле командалар, хәзер сезгә экрандагы яңа балалар тарафыннан төшерелгән клипны карап, әлеге җыр нәрсә турында икәнен аңларга кирәк булачак. Һәм инде дөрес җавап өчен 2 балл яки кызык җавап булса 1 балл сезне көтеп тора. Димәк, башлыйбыз, беренче клипны карыйбыз. Нәрсә турында әлеге җыр? Миңа булса, балаларның әниләр телефоннарын алып куйганнар да, алар ауылга кайтып киткәннәр да, алар монда авылда яшәргә җыеналар. Моны белә Аяз. Сез моны Мин килешәм. килешәсез? Балаларның авылдагы каникулларымы, балачак авыл темасы. Телефонсыз балалар маҗаралары. Шәп, телефонсыз балалар маҗаралары. Сездән фикер? Безнең фикер нинди Азалия? Безнең фикер мондыйрак. Без булай дип уйлыйбыз. Авыл, әлбәттә, бу әлбәттә авылга кайткан балалар турында һәм алар анда бик күп күрмәгән әйберләрне күрәләр, мәсәлән, җомырка кайда була. Име, аннан соң бакчада җиләкләр үсәләр. Сезәле. Кыска җавап булды. Әбиләре оныкларын авыл хуҗалыгында эшләргә өйрәтәләр. Әйдә, кабул иттек. Бу Казан бугай имеш. Бу син төшкән клиптер әле, Тём. Тема бу сез нәрсә инде? Мин менә уйлаган идем аны. Юк. Так, Бомба төшкән. җыенегыз, авылга кайтабыз.
Demek dostlar, dürüst anlagan bolsam, Artyom'dan şunday sözler çıktı. Dev eniler turunda onlar ağıl sırlarını anlatalar dedi. Demek bu dürüst cevap için 2 bal hiç şiksiz birge buladı Bizning bilin. Ayaz менә telefonsuz balashaq degan edi. Telefonsuz balashaqqa 1 bal. İkinci jırni. Qorribız, sözsüz klipni. Haydi. Ақтаныш. Aha, bal qurtlari bunda. Şulay alma, ağaç. Aha, ayda alma uğurlayız. Barmasa qaz, men özüm baram. Aha, mana shulay. Hoppa, qurchaqa boshladim oyni. Hoppa, hadavati siq tutib oldim. Mana. Qaradim da. Anda yaramay o'tiraqa. Artsanani qurchoq sajirlarsan. Eng yuqori notini olasan. Demek anlaşılgandır deb o'ylaymiz. Нәрсе turunda aylaga jir? Menimcha bu bal qirtlari turindadir endi. Bal turunda, bal qirtlari turunda. Bal turunda, bal qırtlari turunda agar de sizning javob bersangiz, biz sizga shulay bal berashak desek. Menim o'ylawimcha, Siz bir fikrda, siz bir komandadir bit. bir komanda men istab aytam. Bu avulda yaramagan ishlar ishlab jir, yaramay, narsa ishlarga yaramay ekanligini aytdilar bu klipda. Bu yerda masalan Umarda qirti bo'lgan bog'chaga kirib, olma o'rlab yuriga kerakmi? Bal qırtlari turunda jir. Bal qirtlari. Yo'q, narsa yaray, narsa yaramay degan fikrda. Yarı yaramay. Yaxshi, yarı yaramay. Sizden? Benim Artyom abi kibek Boshlaymi? hikaye isim kelmey. Şuna göre Umar taşırlar bizden. Umartaş turuna bir. Belki men o'zgacha Umar tashi bo'lammi, anda babam kibik Umar tashi bo'lammi? Aydagiz dürüst cevabını tinglab alayk. Buni olgan bo'lmaydi. Velosipedda shopalarmi shuni tezlik bilan ila qurtlar isham. Ovulga qaytganni bo'lib qoldi da yarada. Kundan meni ko'rishgan yo'qmi o'zbek shoyarda. Boqardi. Endi bu yigitni bilamiz. Shoyarda. Boqardi. O'zbek shoyarda. Artyom, nice yıl birge yaşap, xotin qizni eshittirga öğrenmegen sizga. Azaliyaning javobi. Azaliyaning cevabı, lekin ular boshqa javobni qabul ettirdilar mendan. Lekin umarta so'zi, umartashi turunda so'z yaqinroq bo'lib chiqdi. Ham endi shundan da babay umartashi bal qirti turunda ham endi so'zni aytar edim, ham esatni bulay berirdim. 2ga 1 albatta qiziq bo'ldi, yori yarama. Ovulda babaydan laktirularim hamon xatirlayim, ali qay bir jirlarim bilan. Demak, davom etamiz. Ishga ish, aliga esa bizning tag'in bir motorgina klip bor. Ishga ish ham bir klip. Biz barimiz jingamiz bo'y. Ishga ish mi? Resim tushira bu qiz. Narsa tushira bunda. Kitap o'qiy. Qo'mashlar bo'lar. Aha. Xiyallana bu. Bir jigit turdi. Sadikda uchratdim bir jigitni. Bunda motor tovushlar endi. Bu basu. Bu izilib nimali bu? Narsa bu tog'i bo'lgan. Yo'q, bizning pevito jurnalist. Bu jir. Aha, jir. Baxtli bolashaqdir deb o'ylayman buni. Bizde. Bolashaq turna narsalar. Da ish qiz narsadir sehrlilar bo'pshim. Avtobus, shtab, resim, xiyallanu. Notalar. Nota yazı. Jir yoza. Belki bu ilham turindadir benim. İlhamlanu. Bolaşaq xiyali bizning shunday javob. Bolaşaq xiyali. Kelешекте mana bu qizning masalan jirshi bo'lasi kelar. U shuning turuna xiyallana. Anda ish qiziydi. To'xtali bizning ideyamiz. Belki ular ish singildir. Belki. Ish tug'andirlar belki. Belki. Ish do'st qiz bo'lgan mumkin tug'malar. Ish do'st qizda Bo'lurga bo'lar. mumkin. Hammalar trio, bulg'or qizlari bo'lib kelishakda. Bolalar narsa turunda jirlay ollar. Bu xiyal jilek, mesela Jilek. Jirshi. Yo'q, qir, bosu, o'rmon. Yaxshi. Bular ko'pmi so'z aytib, biz so'z aytirga ulgurmadik. Baribir dürüst tugul.
Әлі мұның кейі yok, шол шығамын. Музыка біздің вариант. Моң. Бізден там сөз, моң. Мұны қазір қарайбыз ғана енді мұнда. Нәрсе тұрында жер екенін. Нинди нота ясıyor? Әнесі. Менә бит дуслар, сандуғаш дип, сыйыршык дип җырлыйлар әйме татар җырларында. Ә дөресрәге, сандуғашка да, сыйыршыкларга да җырны кем яза? Әлбәттә, композитор Шыпшыклар. Димәк, дуслар, бер нәрсә дә үзгәрешсез калды дип уйлыйм әлеге җавапларыгыздан Бізге соң. алайда ярый. Һәм без берничә мизгелдән гомум нәтиҗәне беләчәкбез. Димәк, дуслар, әлеге искиткеч кызыклы уеннан соң исәп мондый. 8-ге 5. Һәм инде без Артем белән Азалина А командасын әлеге җиңүләре белән тәбрик итәбез. Ар командасы әз генә калышты. Ләкин дуслар, Ләкин ал командасының был кашанда кәефе төшми. Чөнки бүген бәйрәм. нәрсәдән бу мин белән бәйрәм бүген һәм инде без яраткан телеканалыбызны бәйрәме белән тәбрик итәбез. Һәм туган көнең белән! Яратабыз сине, Шаям, давай! Муа!